Яшел Үзәннең Ленин урамындагы 39-нчы А йорты янында эш гөрли. Кисәләр, ташылар, авыр материалларны кран ярдәмендә өскә күтәрәләр. Март ахырында булган газ шартлаудан соң йортта яшәрлек түгел иде. Исегезгә төшерәбез, шартлау 7-нче катта булган иде. Ә менә бу кайчандыр идән һәм түшәмнәр булган плитәләр, аларның нинди халәттә булуын үзегез күреп торасыз. Бу кирпечләр белән исә йортның инде яңа диварларын торгызачаклар. Әлеге йорт 1974 елда салынган. Төзүчеләргә аның 5 катын тулысынча сүтәргә туры килә. Урында барлыгы 12 кеше эшли. 5-нче катның диварларын төзеп бетердек. Хәзер идән һәм түшәм булачак плитәләр урнаштырабыз. Йортның җимерелмичә калган диварлары да ныгытылачак. Шартлау булган йортта 96 кеше яшәгән. Хәзер аларның күбесе туганнарында, калганнары вакытлыча Сәйдәшев урамындагы яңа йорттагы фатирларда тора. Төзелеш эшләре барышы белән кызыксынабыз, әмма анда кайтырга куркабыз диләр. Барыбыз да диярлек бер йортта яшибез, яңалыкларны бер-беребездән һәм интернет аша белеп торабыз. Монда яшәү шартлары яхшы, үзебезнең йортка кайтырга куркыта. Боимся, правильно ли сделали, страшно ли там жить будет, как-то опасно, дом старый. Төзелеш эшләре беткәч, йортта капиталь ремонт та булачак, ул җәйгә планлаштырыла. Балконнарда бар җимерек, тәрәзәләрдә бар инде, аларның инде төзүчеләре әлбәттә бөтенесен яңартачаклар һәм яңа елга таба кешеләр инде үзләренең фатирларын кайтачаклар. Фатирлар яшәү өчен тулысынча әзер булачак диләр районның башкарма комитетында. Яшел Үзәннән Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.